Саба дулкыннары телевидениесында атна информацион программасын башлыйбыз. Хәерле кич, исәнмесез безнең бүгенге чыгарылышта. Үткәннән бүгенгә Сатыш авылы мәдрәсәсендәге музей ишекләрен ачарга әзерләнә. Сабалылар беренче районыбызда республика күләм зур чаңгы ярышы булып үтте. 23 гыйнвар көнне балалар иҗат үзәгендә Саба муниципаль районының кече һәм урта бизнес вәкилләре белән очрашу семинар булып үтте. Теманы алдагы сюжет дәвам итә. Мондай очрашуга эшмәкәрләрнең барысы да мөһим мәгълүматлар ишетү, үзләрен борчыган сорауларга җавап алу максаты белән килә. Соңгысында 100гә якын эшмәкәр теркәлү үтте. Бүгенге көндә без авыл хуҗалыгы буенча шөгыльләнәбез. Безнең төп эшебез сөт җитештерү, игенчелек, шулай ук сөтне эшкәртү төп эшебез булып тора. Бүгенге көндә 950 баш мөгезләр реттерлегебез бар. Һәр сыердан уртача бер сыерга инде 20 литрдан артык сөт савып алабыз. Бу инде уртача күрсәткеч район буенча алга таба безнең планнарыбыз бар, тагында эшләрне арттыру, төрле җирләргә барып өйрәнеп кайтабыз. Шулай ук алга таба үсешләр көтелә, төрле яңалыклар белән эшебезне һәрвакытта югары оптимизм белән алып барырга тырышабыз инде. Башкарма комитет җитәкчесенең инвестицияләр һәм территориаль үсеш буенча урынбасары Илнур Кыддусов чыгыш ясаячак кешеләр белән таныштырганнан соң сүз Саба муниципаль район башлыгы Рәис Миңнехановка бирелде. Ул эшмәкәрләр белән очрашуның, яңалыклар белән таныштыруның актуальлыгын ассызыклап үтте. Говоря на уровне Российской Федерации, у нас очень большое внимание сейчас малому и среднему бизнесу, его развитие, но и в то же время создаются разные фонды, разные университеты по этим делам. И все новое у нас это очень тяжело идет. Когда все научатся, тогда уже, я думаю, и конкуренция, и будет зеркально. Да, есть вопросы, конечно, по изменению этих программ. Вот каждый год новые. Это налоговая система, система управления. Вот. Но у нас идет сейчас ежемесячная отчетность по предпринимательской деятельности Республики Татарстан под патронажем президента личного, который проводит личным участием эти обсуждения. Вот она проходила еще неделю тому назад, по-моему, вот, в пирамиде. И я думаю, она ежемесячно будет это проходить. Ну, сказали ежеквартально, но пока идет ежемесячно. Поэтому вопрос принципиальный, вопрос, очень много вопросов. И самое много вопросов от того, что мы еще не знаем, как это делать. Поэтому чем больше будем встречаться, чем больше будем общаться, я думаю, у нас эффективность она будет. Откровенно говоря, по району каждым днем она увеличивается. Сейчас, которые желание заняться каким-то производством. Вот. Да, в 90-е годы без оформления, без ничего, очень много было это создано и сделано. Но сейчас период другой. И все это правильно надо делать. Поэтому будем учиться, будем общаться и будем знать, какие преграды есть, чтобы это делать. Бизнесны үстерү буенча тренингны эшмәкәрлек фабрикасын оештыручы Айдар Булатов уздырды. Күбрәк теорияга нигезләнгән чыгышын эшмәкәрләр зур кызыксыну белән тыңлады һәм үзләрен борчыган сораулар белән мөрәҗәгать итте. Тренингларда катнашу кирәк. Узган ел залда утыручылардан нибары 11 кеше генә мондый чараларда катнашкан. Эшмәкәрлек белән бәйле видеолар караган, әдәбият укыган бизнесменнарның саны унау. Предпринимательство сегодня это та сфера, которая меняется очень быстро. Поэтому
Поэтому, если мы говорим, что мы переобучаем медиков, учителей, то предприниматель нуждается в переобучении намного чаще, нежели чем другие профессии. Каждый год меняются инструменты маркетинга, инструменты работы с командой, появляется очень много новых продуктов, и поэтому наши предприниматели должны иметь доступ к новым технологиям. Вот фабрика предпринимательства – это тот проект, который позволяет получать самые передовые знания и понимание новых бизнес-процессов. Сегодня мы будем говорить об этом, о том, что новое время предъявляет новые требования к предпринимателям, и каким образом наш проект «Фабрика предпринимательства» может помочь предпринимателям Сабинского района соответствовать со существующим требованиям и становиться лучше день ото дня, для того, чтобы их клиенты, гости получали товары и услуги лучшего качества. Була һәм үтеп китәчәк. Алга таба да сез безнең эшмәкәрләр белән эшләргә әзерме? Сораулар булса сезгә мөрәҗәгать итә алалармы? Конечно, это зависит от предпринимателей Сабинского района, от их настроя и инициативы. Если человек готов меняться, то это чтение книг, это посещение образовательных курсов. Наша программа чем отличается, что мы можем дать? Мы помимо теоретических знаний даем именно практические навыки. Все, кто проходит фабрику предпринимательства, они на практике изучают те инструменты, которые есть в теории у себя на предприятии, и достигают эффекта в виде увеличения выручки, доходов предприятий и количества их потребителей. Очрашуда 2018 елда кеше һәм урта бизнеска дәүләт ярдәме программалары турында республиканың кеше һәм урта бизнеска ярдәм программалары фонды директоры Андрей Афонин чыгыш ясады. Есть программы поддержки развития предпринимательства, которые действовали и существовали в предыдущие десятилетия, но также сейчас появились новые формы программ поддержки. Вчера Республику Татарстан посетила Наталья Игоревна Ларионова, это зам генерального директора корпорации МСП Браверман Александра Анатольевича. Она в процессе вчерашнего совещания сказала, куда они в этом году будут обращать особое внимание. То есть это, конечно, сельскохозяйственная кооперация. Вот о новых мерах и программах поддержки, которые также появились уже в этом году и дальше будут появляться, я сегодня поведаю всем предпринимателям Сабинского района, всем, кому это будет интересно. А также хочу, чтобы формат был вопрос-ответ. Если предпринимателям что-то интересует, чтобы они задавали вопросы, а я обязательно на них отвечу. Эшмәкәрлек эшен оештырып җибәргәч, ничек уңышлы итеп югалтуларсыз алып барырга, яңача җиһазландыру белән тәэмин ителеш һәм башка мөһим сорауларга җаваплылыгы шикләнгән Стандарт Продмаш җәмгыяте директоры Марина Измайлова докладыннан белделәр. Наш доклад на сегодня на тему создания рентабельных производств. Основной вопрос предпринимателей – это почему открываемые производства через какое-то время закрываются, либо не приносят должную рентабельность. Вот как раз наша компания «Стандарт Продмаш» занимается тем, что мы отвечаем на вопросы бизнесменов, какую идею лучше реализовать, каким способом, как сделать так, чтобы при минимальных затрат времени и финансовых ресурсов начать получать в кратчайшие сроки уже первую прибыль. И как можно меньше совершить тех ошибок, которые обычно совершаются при закупке оборудования, при расчете необходимых производственных площадей, проблемы кадрового ресурса, как подготовить специалистов, которые в последующем на этом производстве будут работать. То есть вот эти все вопросы, они сейчас решаются, скажем, в одном окне проектного офиса, который предполагается открыть непосредственно в промышленном индустриальном парке Саба, а на сегодняшний день реализуется в нашей компании «Стандарт Продмаш». То есть мы готовы сейчас уже начать помочь предпринимателям решать те вопросы, которыми они столкнутся при открытии тех самых производств уже здесь, в Сабах. Башкарма комитет җитәкчесенең инвестицияләр һәм территориаль үсеш буенча урынбасары Илнур Кыддусов Саба сәнәгать паркын тәкъдим итте. Эшмәкәрлек үсеш кичергән заманда мондый очрашу, семинарлар булып торачак. Районыбыздагы Сатыш авылы мәдрәсәсенең олы тарихы бар. Ул үз чорының данлыклы уку йорты була. Тиздән биредә уникаль экспонатлар, заманча технологияләр белән музей эшли башлаячак. Сатыш мәдрәсәсе Рәсәйдәге иң борынгы мәдрәсәләрнең берсе. Ул 1750 елларда эшли башлый дип исәпләнә. 19 гасыр башында әлеге уку-укыту үзәге 3 агач бинадан торса, 20 гасыр башына 7 бинасы була.
Тиздән биредә реставрациyaдан соң музей эшли башлаячак һәм ул Россиядә мәдрәсәләр тарихына багышланган бердән-бер музей булачак. Музей 2 залдан торачак. Бер зал илебезнең иң данлыклы мәгърифәт ушакларына Казан, Уфа, Оренбург мәдрәсәләренә багышланачак. Без хәзер географиягә багышланган залда торабыз. Бу yerдә безнең урнашкан инде иң эре фәнни белем үзәкләре, монда инде Мекка, Иерусалим, Багдад, Дамаск, Казан, Бухара, Оренбург, Уфа һәм Сотыш материаллары бар. Алар инде монда 3 телдә язылган: русча, татарча һәм английча. Биредә Аксаба районы авыллары һәм мәчетләре тарихына кагылышлы материаллар да бар. Алар белән танышырга электрон технологиялар ярдәм итәчәк. Менә бу өстәлдә безнең Саба районының картасы урнашкан. Анда инде безнең Саба районының бөтен авыллары куелган. Бер якта инде аның авылның тарихы, ә икенче ягында шул авылның мәчете куелган. Интернет челтәренә тоташкач төрле дини үзәкләрдәге чаралар да трансляцияләнәчәк. Икенче залда Сатыш мәдрәсәсенә кагылышлы экспонатлар, биредә белем алган татарның күренекле шәхесләре турындагы материаллар белән танышырга мөмкин булачак. Сатыш мәдрәсәсенең макеты, ул чорны архитектурасы, мәдрәсә интерьеры белән тулысынча таныштырачак. Шул чордагы лампалар, самавыр кымганнар, мишләр барысы да менә-менә жанланыр кебек. Бу макет 20-нче гасыр башындагы документлардан нигезләнеп салынган. Сотыш мәдрәсәсе интернат тибендә булган. Чөнки шәкертләр монда торып укыганнар. Алар инде төрле ярак авыллардан, шәһәрләрдән, регионнардан килгәннәр инде. Уку барышына, намаз укуга, ял итүгә, ашауга вакыт бирелгән. Уку иртәдән кичкә кадәр дәвам иткән. Уку авыл хуҗалыклар эшләре беткәч, октябрь башынан апрель ахырына кадәр дәвам иткән. Шуңа күрә шәкертләр бөтен күңелләрен укуга биргәннәр. Монда инде килгән кеше күрә ала, ничек монда шәкертләр яшәгәннәр. Шәкертләрнең тормыш шартлары түбән булган. Алар инде монда менә бу бүлмәдә инде алар укыганнар. Бу бүлмәдә инде алар йоклаганнар, яшәгәннәр инде. Бу бүлмәдә ашхана дип әйтәбез инде, алар монда ашаганнар. Бу бүлмәдә инде һәрбер шәкерт үзенә ашарга пешергән. Музейда намаз укырга да һәм гарәп графикасы буенча дәресләр алырга да мөмкин булачак. Безнең икенче залыбызда намаз укый торган кешегә намаз укырга да була. Ә инде менә бу залыбызда, беренче залыбызда безнең бар интерактив такта. Менә монда кеше бирегә утырала. Анда инде кем теле инде алып килә үзе белән дәфтәр, ручка, каләм дип әйтәбез инде. Бу интерактив тактага карап, гарәп телен укырга һәм өйрәнә ала. Шулай ук шул интерактив тактада үзе дә яза ала. Аның специальный ничек дип әйтә алам? Ручкасымы? Безнең махсус маркерларыбыз бармы? Безнең махсус маркерларыбыз да бар. Шулар белән алар яза алалар. Экспонатлар инде урнаштырылган. Мәдрәсәдә реставрация эшләре башлангачта табылган шәкерт букчасы һәм бөти иң кадерле яткәрләр булып саналырга хаклы. Авыл халкы да музей өчен материаллар туплаудан читтә калмаган. Сатыш авылы халкы мәдрәсә музей ачыласын белгәч, борынгы әйберләр алып килделәр безгә. Алар инде сондыкка, без аларны сондыкка тутырдык инде. Һәм дә инде безнең уникаль экспонатларыбыз бар. Мәсәлән, 19-нчы гасырдагы китапларыбыз оригинал вариантта урнашкан. Һәм дә инде безнең бөти табылды. Шушы мәдрәсәгә реставрация ясаган вакытында бөти белән букча табылды, шәкертнең букчасы. Шушы бөтидән дистәләгән бөтереп кагазлар чыкты. Алар без инде кешегә күрсәтәбез. Алар инде Мәскәүгә алып барып реставрация салды шул бөти. Анда шундый күп язмалар чыкты. Алар инде гарәп телендә бөтенесе дә кешегә бик кызык инде. Менә безнең бер оригинал вариантта намазлык бар. Аны безгә Камыр Ябыстай
Камер Ябыстайның намазлыгы, аны безгә инде лесхозда яшәгән кызы Суфия апа тапшырды. Биредә тагын бар безнең укучы өстәле, аны безгә инде авылдашыбыз бүләк итеп тапшырды, Шакиров Габдулахат абый. Сатыш мәдрәсәсендәге музейның ачылышын күпләр инде көтә. Кызыклы һәм үзенчәлекле экспозицияләр, заманча технологиялар аны олысы эшендә, кечесе эшендә кызыклы һәм мавыктыргыч итәргә тиеш. 19 гыйнварда район оешма предприятиеләре һәм учреждениеләре арасында ВЛКСМның 100 еллыгына багышланган «Комсомол тукымы алга атла» дигән девиз астында иҗат отчет концертлары башланып китте. Иң беренчеләрдән булып Сәләте балалар мәктәбе һәм Саба балалар иҗат үзәге коллективлары Измә авылы тамашачыларына исеңдәме дип аталган тирән эчтәлекле концерт программасы тәкъдим иттеләр. Тамашачыларны концерттагы чыгышлар еракта калган комсомолга кабул ителү мизгелләренә алып кайтты. Пионер җырларын, биюләрен искә төшертте. Кыскасы, күңелле ял тамашасы тәкъдим ителде. Ленин бөек революционер. Biz doğanız Октябрьда, biz Октябрь balası. Октябрьда doğanlarının bu Lenin babası. Olmağışına olmaları kızarıp bir şeyken, Октябрь balaları ot bulumusa iken. Сәгатькә сузылган концертны зал тулы тамашачы озак алкышлады. Бүген 26 гыйнварда Кызыл Миша авылы мәдәният йортында Саба гимназиясе коллективының иҗат концерты узачак. Узган атнада балигъ булмаган балалар эше һәм аларның хукукларын яклау комиссиясы төзелүгә 100 ел тулы билгеләп үтелде. Бу уңайдан район мәдәният йортында Хөснулла һәм Аллаһияр Валиуллиннар исемендәге Саба сәнгать мәктәбендә белем алучы балалар иң яхшы номерлардан гына торган еллык хисап концерт программасын тәкъдим итте. Концерт программасы башланыр алдыннан Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары, балигъ булмаган балалар эше һәм аларның хукукларын яклау комиссиясе рәисе Расих Закирҗанов сүз алып сөйләде. Районыбызда эшләп килүче комиссия социаль яктан имин булмаган гаиләләр һәм балаларның тәртибен, укуын, яшәү шартларын даими күзәтүдә тота. Гаиләдә балаларны җәзалау, кул күтәрү очраклары берсе дә күз уңыннан читтә калмый. Мин сезгә беренчедән сәламәтлек, сезгә sizin ailelerge, hayırlı hazret görmüşe matur buna itirip, üserge, cemiyete faydalı kişi ruhunuzu dileyin. Yakınlarınızda, ebi babalarınızda, diyenilerimizde hürmet edip, matur buna yaşamlarınızı dileyin. Bütün izgi tilekler sizlere. Şimdi komissiya, bunda jilgana hazret komissiya şeklinde gidip, etkin şekilde tutulmayı, Münəl zaman şirətləri hükümətoruna basılsadı, komissiya işləyinləri, onlar şu komissiyada matırına işitələr. Daha türlü situasiyalarla, üçüncə bizim sabalarında ayrılışı случайлар alınıyor. Zakon bize tufas kızıları yok. Bu hakkında paratayını namelekin kişilerinde yerimiz fəsirlərimiz. Bundan sonra bir Milletire bizim de vatanalardaki setürlerine kadar için ülkelerde biz şartlarda tatlığa mecbur oluruz. Şuna göre etiyelilerimizin sözünü tırnarız. Vaktinde kaytırlar geldi, vaktinde kaytırız. İşte derecede bölümlerimizden alırız.
Тамаша залында комиссия вәкилләре Саба гимназиясы Сәләтле балалар мәктәбенең 2нче сыйныфтан 5нче сыйныфка кадәр белем алучы укучылар, чыгыш ясаучы балаларның әти-әниләре һәм әби-бабайлары. Бу концертка иң уңышлы, яхшы номерларны сайлап алдык ди Хуснулла һәм Аллахияр Валиуллиннар исемендәге Саба сәнгать мәктәбе директоры Алмаз Газизов. Бу КДНның 100 еллыгына багышланган чара. Бу чарада безнең сәнгать мәктәбе балалары үзләренең һөнәрләрен отчет концертына әзерләгән, концерт номерларын күрсәтәләр. Монда инде безнең хореография бүлеге, вокал бүлеге һәм халык уен кораллары, фортепиано бүлеге укучылары үзләренең инструментларында уйный торган һөнәрләрен күрсәтәләр. Сәхнәгә чыгар алдыннан яшь артистлар үзләре дә дулкынлана. Иң беренчеләрдән булып Асылташ бию коллективы татарча рок биюен башкарып, залга позитив бүләк итте. Асылташ һәм яшьлек төркемендә катнаша, чыгыш ясыйм. Мин балалар сәнгать мәктәбендә укыйм 8нче класста. Мин балалар сәнгать мәктәбендә биюгә йөрим. Һәм башка төрле юнәлешләр буенча белем алмыйсыңмы? Элек алай идем, хәзер биюгә генә йөрим ансамбльгә. Ни өчен бергә генә калды биюгә генә? Биюгә мине күбрәк тарта, чем икенче әйберләргә караганда. Альбин Зуфарның әйбер түгәрәгенә йөрим. Анда без биергә биебез, төрле биюләр өйрәнәбез. Шушы инде әлеге мәктәптә белем алышы. Алга таба да биергә, түгәрәкләргә йөрергә уйлыйсыңмы? Әйе. Концерт номерларының һәр берсе үзенчәлекле һәм бер-берсен кабатламый. Тамаша залында утыручылар җылы каршы алып, алкышлар белән озатты. Әти-әни назын күреп үскән бәхетле баланың сәләте дә ачыла, укуда да ул уңышларга ирешә. Һәр бала яклауга, матур яшәргә хокуклы. Хәзер спорт яңалыклары хакында. Узган атна ахырында Саба районында хәвәскәр чаңгычыларның Татарстан Республикасы беренчелегенә шәхси команда ярышлары булып узды. Татарстан Республикасының 15 берәмлегеннән һәм Россиянең 3 төбәгеннән килгән 100дән артык чаңгычы үзара көч сынашты. Көчлеләр ачыкланды. Теманы Гөлшат Галиякбарова сюжеты дәвам итә. 2017 ел ахырында ачылган чаңгы базасы һәм трассасы ярышка килүчеләрне уңайлылыгы, шулай ук матурлыгы белән дә сокландырды. Ярышларны ачу тантанасында спортчыларны Саба районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, Россия хәвәскәр чаңгычылар союзының Татарстан төбәк бүлеге җитәкчесе Мансур Әхмәдиев һәм башкалар сәламләделәр.
Ярышка көчле хәвәскәр шаңгычылар килгән иде. Беренче көнне 80-нән артык спортчы классик стильдә шуды. Мансур Әхмәдиев Сабадагы шаңгы трассасына югары бәя бирде. Олимпия ише шаңгычылар үскән Саба шаңгы үзәгенә әйләнеп бара диде. Шулай ук Татарстан күләмендә дә күп эшләр башкарылуын әйтеп узды. Очень приятно мне, Сабаның командасы 35 кеше заявились выступать. И шундай лыжный база, шундай мотор урында урнашкан. Такое отношение к лыжному спорту даже очень приятно. Это Россияда, Россияда, даже Россияда деп әйтергә була. Татарстанда это еще один новый лыжный центр появился, можно сказать. Да, мен өзім членом экспертного совета Федерации лыжных гонок, как бы считаюсь. Біздің ай сайын заседание федерации идет. Соңғы 2-3 жылда шаңғы спорты Татарстанда бик алға кетті. Бүгінгі күнде рейтинг бойынша Татарстан спортчылары, профессионал спортчылар Россияда бірінші орында баралар. Бірінші орында. Біз узып барабыз шундай традиционный знаменитый регионарны Ханты-Мансийскіні, Ижевскіні, Сыктывкарны, Комины, күчлі центрлар Москвадан, Петербургтан біз олда барабыз. Это уже үзе көрсетіп тұра шаңғы спортының нендей дәрежеде екенін Татарстанда. Міне узған елына 11 шаңғы базасы мобильный республикада орнаштырылды. Биыл 18 елда 16 шаңғы базасы республикада әрбір райондарда орнаштырылачак. Это уже үзе көрсетіп тұра, бұл зор көрсеткіш. Мындай эшләр шаңғы спортын көтәрү бойынша Россияда, башка жердә минемчә юк. Бу ярыш, во-первых, иштыра максаты шул, популяризация лыжного спорта, шаңғы спортын. Анарысын определение, естественно, сильнейших. Март айында Зәй трассасында, Зәй шәһәрендә була Россия беренчелеге. Біз шунда көчле шаңгычыларны определять итәбез. Анда шулай һәрбер возрасттан как минимум 2 кеше җыябыз. Анда команданың составы 25-30 кеше булырга тиеш. Ярышлар иратлар һәм хатын-кызлар арасында 13 яшь категориясына бүлеп үткәрелде. 1966 елда шаңгыда узышу буенча Татарстан чемпионы булып танылган Нурия Юсупова шаңгы спортына бүгендә тугры калган. Хәзерге вакытта Яршаллыда яши һәм шаңгы ярышларында да актив катнаша. Безнең үзебезнең шәһәребездә любительләр бар оешмасы шаңгычылар, алар җәй көне лыжеройларларда җигерәләр. Кыш көне шаңгыда бөтенебез менә bir тигез рәвештә җыелышып, атна сайын ярышлар үткәрелә. Шул бөтен ярышларда катнашабыз. Көн сайын шул чыкмыйм, потому что возрастной үзенекен итә барыбыр, 2 көнгә бер чыгарга тырышам барыбыр. Шаңгы спорты Саба районында да популярлаша бара. Яңа шаңгы базасы да ачылгач, Сабинка елгасының яр буйлары да цикләндерелгәч, шаңгы трассасын күпләр үз итте. Ярышка да Саба районының иң көчле шаңгычылары бердәм килде. Ярышларда бу ел әле беренче тапкыр гына катнашабыз, но булай үзебез өчен генә йөрергә чыккаладык инде. Менә шу ярыш алдыннан декабрьдә йөри башладык инде, карый бәтләп яуганнан соң шу мотор трассаларда безнең хәзер битенә бuna бик мотор. Набережныйга төзеп куйдылар, шуны күреп, сокланып, шу үзебез өчен күбрәк шудык әле ярышка әзерлек шулай барды инде. Ярыш беренче тапкыр әле бу ел. Мин шаңгы белән 10 еллап шөгыльләнәм, ярышта катнашам, Казаннарда да урыннар алам инде ярышларда. Хәвәскәр шаңгычылар арасында ярыш киеренке барды. Ярыш булгач, нәтиҗә өчен бик нык тырышырга туры килә, ләкин сәламәтлек тә беренче урында. Мин инде үзем шаңгы спорты белән күп еллар шөгыльләнсәм дә, һаман әле туктыйсым килми, саф һавада күбрәк йөрергә тырышам. Салкын һава кешене сәламәтләндерә. Күпләр ялгыша торгандыр, җылы якларга барып, җылыда мин сәламәтлегемне яхшыртам дип уйлый торганнарды минем уйлавымча салкында күбрәк йөрергәдер. Икенче көнне хәвәскәр шаңгычылар ирекле стильдә шудылар һәм җиңүчеләр ачыкланды. Бүләкләү тантанасында Саба районы шаңгычыларының беренче урынны яулаулары игълан ителде. Бу атнада хезмәт коллективлары арасында мини-футбол буенча район чемпионаты булып үтте. Киеренке ярышта иратлар көч сынашты.
23 гыйнвар кичендә Килбәк урта мәктәбенең спорт залында Саба шәһәр җирлегенә кергән оешма, учреждение, предприятие командалар арасында барган футбол ярышлары төгәлләнде. Ярышларда барлыгы 6 команда катнашты, уеннар 3 ай дәвамында барды. Кискен һәм дустанә шартларда матур комбинациялар белән чын уен күрсәтте алар. Ярышларны карарга килүче тамашачылар да уеннардан канәгать калды. Матур уеннар күрсәтәләр безнең спортчыларыбыз. Даими шөгыльләнәләр дип әйтергә кирәк. Инде уеннарда кискен матур бара. Төрле комбинациялар белән, төрле шын футбол уеннары шикелле бара дип әйтергә кирәк инде. Бүгенге көндә Саба районында менә бу ярышлардан тыш Шәмәрдән зонасында актив футбол уйныйлар. Шулай ук безнең беренче лига уеннары тәмамланды инде. Анда безнең спорт школы командасы беренче урында калды. Шулай ук авыл җирлекләре арасында чемпионат ахырына якынлаша. Анда да безнең шактый гына команда катнаша. Инде 2018 елга чыккач без 40-тан югары ир-егетләр арасында шулай ук район чемпионатын башлап җибәрдек. Ярыш нәтиҗәләренә килгәндә һәр командада бик матур уйнады. Җиңүчеләрне бүләкләргә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов та килгән иде. Беренче урында Саба тәрәзәләре, икенче урында Саба газ, өченче урында Саба электр станциясе коллективлары калды. Хөрмәтле телевизор караучылар, атна информацион программасы шуның белән тамам. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак. Безнең каналда калыгыз.